Отнаның түп вақиғаларын барлар вақыт исәмісіз эфирді әлімәт қабарлары студия Гүлнәз Кизатуллиным біздің бүгінгі шығарылышта. Оқытушыларыны нәрсе бұршы, әлігі сұрауға мұғалімлер ошықтан-ошық жауап берді. Дискуссион сессияда яңғыраған тәқдимлер қазір ұзара құрмет қағидалар жиылмасына кіртілешек. Оқушыларға йол иту һәм ақша эшләү мөмкинлеге тудырыла. Жәйге йолларға балаларға тағын ниләр вәғдә итә? Шәһәрдә һәм районда каникулларға әзерлек тулы көченә бара. Үзебезне артык кагаздан урманнарны кисүдән куткардык. Экология департаменты макулатура тапшыручыларга алмагач үсентеләре таратты. Республикада яшәүчеләр быел Татарстан Дәүләт Советына депутатлар сайлаячак. Бердәм Россиянең алдан тавыш бирүләре сайлау кампаниясына әзерлекнең гадәти бер этабы булып тора. Агымдагы атнада алдан тавыш бирүдә катнашучылар Әлмәтнефть идарәсе начальнигы Ренат Нугайбеков белән район башлыгы Айрат Хайруллин булачак сайлаучылар белән очрашты. 3 минутлык чыгышларында кандидатлар үзләре турында сөйләде һәм 7 минут дәвамында Әлмәтләрнең сорауларына җавап бирде. 26 май бердәм алдан тавыш бирү Татарстанда депутатлыкка кандидатларны сойлап алу буенча 460 сона участогы ачыла. Алар иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Бердәм Россиядан депутатлык мандатларына дәгъва кылучылар исемлегендә бүген 225 кеше теркәлгән. Булар сәясәтчеләр, иҗтимагый һәм яшьләр оешмалары нәшатлылары, укытучылар, табиблар, юристлар, вазифаи затлар. Алдан тавыш бирү нәтиҗәләренә карап 2019 елның 8 сентябрында узачак сайлауларга Татарстан Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатларның ахыргы исемлеге формалаштырылачак. Укытучыларны нәрсә борчыйм? Әлмәттә, белем бирү мәсьәләләре буенча дискуссион сессия булып узды. Аны Баласити белем бирү оешмасы генераль директоры Альбина Насырова оештырды. Сессияның максаты мөгаллимнәрне борчыган проблемаларны санап чыгу гына түгел, аларны уртага салып тикшерү иде. Укытучыларның бүген якланмаган булуы һәркемгә мәгълүм. Альбина Насырова аларның кирәкмәгән эш белән мәшгул булып, балалар белән шөгыльләнергә вакытлары калмавын, шуның нәтиҗәсендә үзләренең үк зыян күрүен ассызыклый. Бүген укытучыга мәктәп җитәкчелеге, ата-аналар, хокук саклау органнары тарафыннан һәрдәим басым ясала. Шуңа да укытучыларга юридик, социаль, психологик ярдәм күрсәтү гамәлгә кертелергә тиеш. Баласитида мөгаллимнәргә икенче караш тәрбияләү максатыннан башлангыч та салынган инде. Биредә үзара хөрмәт декларациясе булдырылып, анда укытучы, ата-ана, укучы хокуклары акка кара белән язылган. Бердәм Россиянең алдан тавыш бирүләрендә катнашучы Альбина Насырова укытучыларның уй-фикерләрен әлеге декларацияга теркәргә исәпле, һәм алар Татарстанның барлык мәктәпләрендә дә гамәлгә кертелер дип фаразлана. Укучылар җәйге каникулларда ял итеп кенә калмаячак, аларга акча эшләү мөмкинлеге дә бирелә. Әлмәт районында әлеге чорга әзерлек күптән башланды. Төбәктә барлыгы 42 сәламәтләндерү мәйданчыгы эшләячәк, 38 мәктәп яны лагеры, шәһәр читендә 3 лагерь һәм 1 санаторий. Быел алар 6000 баланы кабул итәргә исәпле. Әлеге тема шәһәр активы белән булып узган эшлекле киңәшмәдә күтәрелде. Татнефть компаниясының Юность, Солнечный һәм муниципаль билгеләнештәге Березка лагерьларында 4 смена эшләр дип көтелә. Беренче икесендә 3000 бала ял итәчәк. Нефть оешмаларыннан тыш ондый мөмкинлек бюджет өлкәсендә хезмәт куучыларның балаларына да бирелә. Елдагыча Татнефть аларга 75 юллама бүлеп бирәчәк. Голубое озеро санаторий профилакторияда быел да профильле сменаларга 800-дән артык бала кабул ителер дип фаразлана. Ә менә Березка укучыларына яңартылып каршы алачак. Биредә 3 универсаль спорт мәйданчыгы булдырыла. Мәктәп яны лагерьлары 3 июньдә эшли башлый. 37 белем йортында алар 18 көн дәвам итәчәк. 14 яше тулган укучыларга һәр вакыттагыча акча эшләү мөмкинлеге дә бирелә. Быел 1000 яш үсмерне эшкә урнаштыру күзаллана. Жәйге яллар алдыннан юл йөрү кагыйдәләрен хәтерләрдә яңартып алу да кирәк. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең финалы шул максаттан чыгып оештырылды. Быел бәйге яңа автошәһәрчектә үтте. Яш инспекторлар кунакларны тантаналы каршы ала. Яңа автошәһәрчектә үзәк территориясендә ул район башлыгы Айрат Хайруллин инициативасы һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт учреждениесенең территориаль идарәсе ярдәмендә булдырылды. Хәзер ЮИД сафларындагы балаларның кагыйдәләрне үзләштерү өчен уку сыйныфлары гына түгел, практик шөгыльләр өчен мәйданчыклар да бар.
2014-2021 елларға Татарстанда юл харакаты қорқанышсызлығын орттыру программасы қысаларында ол керекле жиһазлар білен тәкмін етілген. Мы давно об этом мечтали, много лет об этом мечтали. Күптен бұл хақта хиаланайдык, мұндай объекттан болдыру ойы білен ешедік. Проект яқшы келіп шықтым, зор шахары біз үшін ол бек керек. 36 мін оқушы хан балалар бақшасына ерушілер береді шығылен олашақ. Пользоваться очень большое количество детей. Мы также надеемся, что этот уголок... Әліген майданшық, авты шахаршы кішкіне инспекторлар үшін гіне түгіл, бүтін шахар халқы үшін отышлы болыр деп шанабыз. Береге балалары білен үлкенлер де келіп пайдалана олашақ. Яңа автошахаршик юл харакаты қағидаларын үйрену бойынша дәрісләр уздырудан тыш шахар шараларын үткәрү мөмкинлеге дә бирә. Беренче чиратта қорқынычсыз тәгәрмәш бәйгесе өчен ул күптән көтелгән майданчық. Быел анда 33 команда катнашты. Финал ярышларына иң көчлеләр генә барып җитте. Майданчықта бұл күнні шахар һәм районның 12 командасы ұшырашты. Жеңу үшін оқушыларға 5 станция ұзу бұрышы қойылды. Оларда юл харакаты қағидаларын сақтау бойынша сұрауларға жауап беруге, бірінші ярдәм көрсетуге һәм велосипедлар ерлерге де керек еді. Фигуралы йөрү станциясында жеңу жеңіл берілмеді. Командадағы һәр кеше йылан оша йөрү, коридор, ауыш тоқтадан өту, гаражға кіру кебек білімдерді түгел үтәргә тиеш еді. Бірінші ярдәм көрсету негізләре станциясы яш инспекторларының теоретик білімлерін ғана тексеріп қалмады. Олар зиян көрушіге ярдәм ету алымларын да көрсетті. Автошахаршик станциясында балаларға қабаттан велосипедлар ерлерге тұры келді. Бұйылы олар юлларда неше қаракет итерге керекліктіні өз мисалларында дәлелді. Юл белгілерін есепке алу, бұжыра бойынша қаракет ету, жәйлілер юлын шығу, бұрылышларының көрсету, барысы да түгерлік тәләп етті. Майданчықта менің велогерой шахар бәйгісі көргәзмәсі де ішледім. Онда оқушылар ішші хүнерлер велосипедларын, балалар бақшаларына ерушілер әкият геройларын тәкдір етті. В этом конкурсе очень интересно, он вдохновляет. Я представила школу номер 10. И мой велосипед... Бәйге қызық ұза, ол бізіне илхамландыра. Мен 10-ші мәктәп есімінен шығыш жасадым. Менің велосипедім пішікшінікі. Как бы всегда везде должен быть, потому что благодаря повару мы можем кушать вкусные блюда. Білгіштер мұнды бәйгілерінің файдалы болуын білгілейм. Балалар хам, яшүсмірлер бір-бірсіне хам үлкенлерге де яқшы орына көрсетті. В первую очередь это дает... Бірінші шыратта бәйгі балаларға білім берем. Жәйге оларда олар бек керек болашақ. Здесь принимают участие это юидовцы, это юные инспекторы дорожного движения. Конечно же, они... Береде юл харакаты инспекторлары қатнашты. Әлбәтті олар юл юру қауэдәлерін яқшы білем. Бәгеде велосипедларда қорқынышсыз юру көнікмәлерін үстірем. Біздің шахар үшін бұл айрыша актуаль, шынке әлмәтті велосипед харакаты өсі шала. Шыл города тоже очень актуально, потому что развивается велосипедное движение. Это дает очень большой плюс жизни. Береде алған көнікмәлер тұрмышта юл юру танықлыға алғанда файдаға болашақ. Юлны дұрыс шығу, машина астында қалмау бик мүхим. Чтобы машина не сбила и не попасть в больницу. Бәйге ахырында иң яхшы командалар ашыкланды. Шахар мәктәпләре арасында беренче мәктәп инспекторлары жиңүче дип табылды. 7-нче мәктәп, 2-нче балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге командасы 3-нче урынны яулады. Авыл мәктәпләре арасында Миңлебайлылар жиңүче исеменә иреште. Түбән мактаманың 1-нче мәктәбе, 2-нче югары мактама укучылары 3-нче урыннарны бүлеште. Жиңүчеләр хәзер бәйгенең республика этабында очрашачак. Қағаз топшырып, оғашылы болдылар. Экология департаменті экосервис білен бірлікті әлмәтті экологик акция ұздырдым. Ұлысылы оғаш, юке, имен хан, олмағашқа ия болу үшін 25 килограмм қағаз топшыру шарт едім. Мұндай акция шахарда 4-ші топыры ұштырылдым. Йозында күзінді оғаш үшін чиратының кемігені ек, бойылы да олар дистелеген едім. Экология департаменті білгішілері ұлысылы оғашылы болу үшін не бары бір китап жетуін де белгілейм. Олмағаш үшін макулатурның ауырлығы 25 килограммнан ортырға тиеш. Бүкінні жиылған қағаз оқырдан экосервис қазатылды. Өз ширатларында олар 2-ші шималдан яңа қағаз ясау үшін үшкертуге жіберешек. Бұл ісе көп мүндір көлемді оғашларына сақылап қалуға ярдам еті. Шының білен бүгінгі тапшыру тамам, түгел бір адынадансын көрішірбіз. Исен сау болығыз.